Саламатсыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Тиздән Казанда милләт җыены. Бердәм татар милләте булып оешып, резолюция кабул ителәчәк. Рәшит Вахапов фонды Шәрик базарына әзерләнә. Безнең татар эстрадасына башка төрки эстрада вәкилләре белән ныграк аралашырга кирәк. Мәҗга шәһәрендә яшәүче Каюмовлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Үзебезнең телне аларга өйрәтәсе килә инде, шуңа татар китаплары укыйбыз. Татарлар Югары Әләзән авылында. Минем ният авылда калырга да и шул направление буенча укып төшәргә. Тарихи кадр сәхифәсендә ТНВ. Бәйрәм белән республикам 30 августта Яңа Гасыр башлана дип язылган. Агымдагы елның 23-24 сентябрь көннәрендә Бөтен дөнья татар конгрессы милләт җыенын үткәрә. Бөтен дөньяга сибелеп гомер итүче милләттәшләребез кабат Казанга җыела. Ул ничек уза, нинди сораулар каралачак, күпме халык җыела? Бу сорауларга җавапны без мәгълүмат конференциясендә ишеттек. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Бөтен дөнья татар конгрессы 70 чит төбәктән, 11 чит илдән 500-дән артык милләттәшебезне Казанга җыячак. Билгеле инде иң беренче сорау ул сынау, безнең милләтебез сынау алдында тора. Октябрьнең 15 октябрьдән 5 ноябрьгә хәтле бөтен Россия күләмендә халык санын алу җанисәп акциясе узачак. Аннан соң инде үткән гамәлләр һәм киләчәк планнар. Узган елны без беренче тапкыр тарихта Мусаҗалисендәге опера балет театрында Татарстан Республикасы президенты һәм гомумән милләттәшләребез тарафыннан менә милләт җыенын оештырдык. Һәм әлеге милләт җыенында 2020 елда барыбыз да беләбез, ул Тасырның 100 еллыгы бәйрәм итү кысаларында уздырылган иде. Барлык төбәкләрдән һәм чит илләрдән җыелган милләттәшләребез белән без татарның гамәл стратегиясын кабул иттек. Матбугат конференциясендә нәкъ менә шул хакта сүз барды. 2 көн дәвамында без сентябрьнең 23-е Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура утырышы була. Анда без әлбәттә төрле төбәкләрдән һәм чит илләрдән килүче татар оешмалары җитәкчеләре чыгыш ясаячаклар. Шулай ук бу көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында җыенда катнашучылар өчен татар кызы Җәлил укулары, татарча диктант һәм Әйдә Шаяр татар КВН лигасы кебек масштаблы чараларны тәкъдим итү интерактив тамашасы булачак. Катнашучылар өчен мәдәни программада каралган, алар режиссер Илдар Ягафаровның Мансур Гыйләҗев сценарие буенча төшерелгән Исәнмесез фильмын карый алачаклар. Милләт җыенында biz үзебезнең милләттәшләребезне, татар шәхесләрен туплап, һәм инде әлбәттә киләсе елга да, быелга да үзебезнең эш юнәлешләрен, планнарыбызны корып, бердәм татар милләте булып оешып, резолюция кабул ителәчәк. 24 сентябрь көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында милли җыенның пленар утырышы эшендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның катнашуы да көтелә. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Быел Вахапов фонды Россия төбәкләрендә концертлар һәм Шәрик базары төрки эстрада фестивале уздырачак. Бу хакта фондның җитәкчесе Рифат Фәттахов белдерде. Шәрик җыенында төрки дәүләтләрдән җырчылар килер дип көтелә. Гала-концерт 3 декабрьгә билгеләнгән. Әлеге фестивальдә кайсы татар җырчылары катнашачак, Россия төбәкләрендә нинди татар концертлары көтелә? Айзат Шаймарданов Вахапов фонды вәкилләре уздырган шәйле сөйләшүдә булып кайтты. Безнең өр-яңа проектыбызны без хәзер башлап җибәрәбез. Быел без институтыбызны Юлдызлар сәламе дигән проект белән. Шәйле сөйләшүдә Вахапов фонды җитәкчесе яңа проектларны тәкъдим итте. Быелгы сезонда Йолдызлар сәламе тамашасы оештырыла. 28 сентябрьдә аны Казан тамашачысына тәкъдим итәргә җыеналар. Проектка сатирик Алмаз Хәмзин алынган. Минем инде урапта аласы килгән халкыбызны кочаклап 60-70 башкаручы белән залларга төшеп уен җырларын башкару, теге уенлыкта йөрибез бит инде биебез җырлыйбыз, әле бер круг булай әйләнә, икенчесе булай әйләнә, бишәр, 6-шар баянчы, гармончы уртада. Яңа тамашаның бөтен серләрен дә ачып бетермәделәр. Халыкчан һәм моңлы кичәдән тыш алга таба юмор тамашасын да оештырырга исәпләре бар. Быелгы сезонда 4 проекты да дәвам итәчәк. Анда җырчыларның сәхнә арты тормышын күрсәтәчәкләр. Шунлыкта да
халык белми артистларның сәхнә арты тормышын. Ансы кызыграк. Анда күп вакыт инде шул безнең спорлар барлыкка килә. Шулай сәхнәдә безнең спорлар килә инде. Без бик әзерләнәбез. Инде ул безнең тупланган программа инде безнең яңа җырлар да бар, ретро җырлар да, халык җырлары да булачак. Баянга да җырлыйбыз алып бирсәк. Шуңа күрә барыгызны чакырып калабыз инде. Шундый театрализованный булачак концерт. Журналистларның аеруча игътибарын өр-яңа проект җәлеп итте. Вахапов фонды быел Шәрык базары фестивале оештыра. Анда Россиянең төрки халыклары һәм Азәрбайҗан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Казакстан, Төркия кебек төрки республикаларының эстрада җырчылары катнашачак. Безнең татар эстрадасына башка төрки эстрада вәкилләре белән ныграк аралашырга кирәк. Бу безгә үзебезнең сыйфаты дәрәҗәбезне үстерергә бик нык ярдәм итәр. Бу бер. Икенчедән, менә бу тәкъдим белән Татарстанның, Казанның чыгуы бик табигый. Чөнки безнең республика, Казан ул Россиядагы иң алдынгы төбәкләрнең берсе һәм гомергә элек-электән татар халкы Казан Төрки мәдәниятенең үзәге булган. Элегрәк елларда, мәсәлән, узган гасырның 20-нче, 30-нчы елларында, соңрак әйтик, мәсәлән, 40-нчы, 50-нче елларда, мәсәлән, шул казак җырчылары, мин аны беләм, Рәшид Вахаповтан өйрәнгән булса, ничек җырларга икәнен, шул Мөслим Мәгамаевлар үзенең татар әбисеннән Рәшид Вахапов пластинкаларын тыңлаган булса, бүгенге көндә безгә дә әйтик, шул казак, үзбәк, Азәрбайҗан эстрада вәкилләреннән үрнәк алып, тәҗрибә уртаклашасы бар. Хәзер фестивальгә әзерлек эшләре бара. Октябрь аенда җырчылар сайланып алыначак. Инде 3 декабрьдә Казанда аның гала концерты узар дип көтелә. Әлеге фестивальне Turk Vision белән дә чагыштырырга була. Очрашу барышында Рифат Фаттахов зур сәхнәләрдән читтә калган халык талантлары, халык җәүһәрләре белән бер проект эшләргә теләвен әйтте. Халык шагыйре Разил Вәлиев Кытай, Япон, Корея, Монгол һәм татар фестивале оештырырга тәкъдим итте. Тукай заманынан башлап, татар җыры, татар моңы, татарның мәдәнияте гомумән көнбатышка йөз таба борылды. Көнбатышка таба йөз белән борылды. Югыйсә, моңа кадәр битендә 1000 еллар буена татарның бөтен мәдәнияте, рухы, ул шәрқи рух булган, шәрқи моң булган, шәрқи мәдәният булган. Бездә нинди генә фестивальләр үткәрелмәй. Кайсы гына илләрнең музыкантлары килми безгә, кемнәрдән генә чакырмыйбыз. Әмма ләкин минем соңгы бер 20-30 елда Кытайдан, Япониядән, Кореядан җырчыларның килүләрендә алар татар һәм ерак көнчыгыш музыкасы белән уртак үзенчәлекләр шактый. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Мәҗга шәһәрендә яшәүче Каюмовлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Үзебезнең телне аларга өйрәтәсе килә инде, шуңа татар китаплары укыйбыз. Татарлар Югары Әләзән авылында. Минем ният авылда калырга да, шул направление буенча укый төшәргә. Тарихи кадр сәхифәсендә ТНВ. Бәйрәм белән республикам 30 августта яңа гасыр башлана дип язылган. Мәҗга шәһәрендә яшь милли гаилә яши. Айгөл һәм Марат Каюмовлар, икесе дә Удмуртиядә туып үскәннәр. Аңа карамастан туган телебездә иркен аралашалар, халкыбыз традицияларын саклыйлар. Бүген балаларына да күркәм милли тәрбия бирәләр. Айгөл үзе еш кына республикада татар телендә алып барылган чараларда актив катнаша. Марат исә эшмәкәр, хәйрия акциялары узганда ярдәм кулы суза. Каюмовлар турында киләсе сюжетта. Бу кем авызын ачып тыңлап тора? Крокодил. Амсы кем? Зайчик. Зайчик ничек тутыршы? Куян. Куян. Каюмовлар ул һәм кыз Самат белән Камиләне тәрбиялиләр. Гаиләдәге төп кагыйдә өйдә гел туган телдә сөйләшү. Мәҗгәдә балалар бакчасында татар төркемнәре юк. Шуңа күрә сабыйларны ана теленә өйрәтү бары тик әти-әнидән генә тора. Безнең әниләр, әтиләр кебек инде татарча сөйләшергә тырышабыз. Үзебезнең телне аларга өйрәтәсе килә инде, шуңа татар китаплары укыйбыз. Салават күпере дигән менә журнал килә безгә. Һәр ай сайын Казаннан.
Самат, қоралы мында. Бұл нендей машина? Гаилә башлыгы Марат эшмәкәр. Өйдә еш булмыйм ди. Буш вакытын һәр вакыт якыннары белән уздырырга тырыша. Семья бірден булырга тиеш. Без әби байларга, әни әтиләргә кунакка җирибез. Bütün бәйрәмнәрне бергә каршы алабыз. Каюмовлар балаларын халкыбыз традицияләренә дә өйрәтә. Самат белән Камилә татар бәйрәмнәрен, милли ризыкларны белеп, күреп үсәләр. Мәсәлән, аш-су бүлмәсендә Айгөлнең төп ярдәмчесе кечкенә кызы. Без милли ризыклар пешерергә яратабыз. Ул бәлки булса да барыбер миңа булышырга тырыша. Бик ярата ул пешерергә. Тукмаш басабыз без аның белән. Бәлешләр, ишпишмаклар пешерергә. Бик тә шәкшәк ярата, ашауын гына түгел, үзе дә шәкшәк катырга ярата. Милләтнең төп нигезе гаилә. Айгөл белән Марат нәкъ шундый фикердә. Тату гаиләдә генә милли тәрбия бирергә дә, туган телебезне өйрәтергә дә вакыт табыла диялар. Гаилә нык булсын өчен инде беренчедән ул мәхәббәт тулы булырга тиеш. Әти әнисен, әни әтисен яратса, балалары шуны күреп, үзенә шундый ук гаилә корырга тырышырлар. Каюмовлар актив тормыш рәвеше алып баралар. Балаларын да тормышның һәр көнен яратырга өйрәтәләр. Төрле хәйрия акцияләрендә, республика күләм узган чараларда теләп катнашалар. Теләк булса, барысында өлгереп була ди Марат белән Айгөл. Можга шәһәреннән Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Билгеле татар халкы һәр вакыт тырышлыгы, эш сөйшәнлеге, бер кайда да югалып калмавы белән аерылып тора. Сәяхәтләребез барышында шушы күркәм сыйфатларны туплаган милләттәшләребез белән даими очрашабыз, аралашабыз. Пенза өлкәсе югары Әләзән авылында да күп алар. Хәзер сезне Солада яшәүче крестьян фермер хуҗалыклары тотучы милләттәшләребез Юсеф Кырмашев һәм Рауль Слашкин белән таныштырырбыз. Алар кечкенәдән үк маллар ярата һәм бу мавыгу һөнәрләренә әверелгән. Шул ук вакытта авыл халкында эш белән тәэмин итәләр. Пенза өлкәсе югары Әләзән авылында Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Виса руиннар иде монда тетелгән иде. И вот шуннан бирле такы эшлибез. Мәгатән байып булмый. Акчаны биреп кылады булсаң такы стройкага, техникага уны. Быел тагы бер трактор алдым. Юсеф Кырмашевка мал асрау уе 1993 елда килә. Эшсезлек заманы ул чорда базарда ит саткан. Аннан аны ташый, тапшыра башлый, ә инде 2014 елда крестьян фермер хуҗалыгы ача. Үгезләр алалар, ул вакытта 30 баш була. Хәзер алар 80-гә җиткән. Самым Сементальская порода, казахский белый головый, Волгоград, обычно Саратов, Волгоград, ул яклардан алабыз без. Привез яхшы бирәләр безне. Бар чорна пёстрлар, но алардан привез юктыр. Үгезләр караганда иң мөһиме режим, вакытында прививка ясату, вакытында ашату ди Юсеф Кырмашев. 6-нчы яртыда торып терлекләргә ризык бирә дә башка тими, борчымый. Ашыслары килсә, үзләре торып баса икән. Атлар тота башлауына исә 2 ел гына. Ул вакытта Волгоградтан 10 хайван алганнар. Халык занимается шугыз белән. Кемдер китерә, сата, кемдер ала, ашата, кемдер ит сата, кемдер колбаса ясый, кемдер тушенка ясый. Прибыли бар, нормально эшләргә була, семьяны ашатырга була. Хәзер Юсеф Кырмашевның җәйләвендә 40 ат, араларында айрыша яратканнары да бар ди. Ничек кенә булса да, атларга мәхәббәт татарның канында. Алашаны тотарга еңел, үгезне авырырак. Ну, үгезнең прибыли большырак. Без вот малай булыша, тагы юлдашларым бар бите, яңгыз эшләмим мин. Ну, минем ният авылда каларга да, и шул направление буенча укыт эшләргә. Бер төрле техника буенча манда аңгарга, животноводство буенча. Общее поголовье 234 баш, общий. Из них сыер 36 дойны, алаша 54 и калганмаса вот молодняк куйлар. И işte откормочныйлар
18-23 штук иште. Әнә шулай бар хайван бергә бер урында җыелган. Дөресен генә әйткәндә, үзебезне ниндидер табигый тыйлыкта кебек хис иттек. Рауль Слашкин заманында ишәк, дөя, казүрдәкләр дә тоткан булган. Әле песиләре, тавыклары, куяннары да бар. Куяным хәзер 26 на данный момент. Алай күбәр иде, посто держали. Шалабыз тоже спрос бар, ланнарга, касе сорый халык, касталаннарга алалар. Уларны кире кайтарып буламсың? Малларны иреккә һәр вакыт үзләрен генә чыгарып җибәрәләр икән. Сәгать 7-дә алар яңадан шушы урынга кайта. Барысы да 2010 елда башланган. Үз эшен ачучыларга дәүләт яңа программа булдыра. 58800 сум акча бирә башлый. Рауль Слашкин да тәвәккәлли. Без группа создавать ителдек и в общем алдык. Шул илгәр әсәраннан 120 зарага алдык. Үстердек. Засухайды 11 елны. Малайларым китте. В общем, мин янгыз калдым. Шалайга грант алган идем. Господдержка 580 тысяч. Ул тумышы белән Татарстанның Чүпрәле районыннан бирегә 1980 елда килә. Әтисе сөт ташыган, әнисе сыер савучы, үзе мал табибы булып эшли. Хәзер урман хуҗалыгы директоры. Без үстек шул хайваннар белән кеше яшьтән үк. Шунда кеше яшьтән үк анаята эшләде. Шунда шулук бата ниндә фирмада. Без йөридек яннарында. Вот значит любитель булган бандыр инде. Рәсми рәвештә анда 5 кеше эшли. Хезмәт хакы уртача 25 мең һәм премияләр алалар. Моннан тыш сыер савучы, каравылчы, көтүчесе бар. Мин күрәм самый выгодны сыердан. Үзләре аларак купаю сыерлар. Вот үзебезнекеләр, вот илгәре вот сыер иде и шуларны разводить там вот, например, бу инде вот поколение, вот 3-нче поколение инде вот анасы кызы и так вот шалайга шундый. Ну вот шуның анасы бирә 28 литр. Хайваннарның һәр берсе турында җентекләп узаклап сөйли ала ул. Хәзер планда башкорт токымлы атларны арттыру һәм савым сыерларын 100 башка җиткерү. Максатларына ирешергә язсын. Татар булдыра. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Югары Әләзән авылы, Пенза өлкәсе. ТНВ каналы менә инде 19 ел дәвамында бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерә. Бүген тарихи кадр сәхифәсендә Яңа гасыр телерадиокомпаниясының барлыкка килүе хакында җиткерербез. Бик кызыклы фактларны атарбыз. Сүз хезмәттәшебез, киңәшчебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Вакыт агышын 20 елга шигереп, Татарстан Республика телевидениесе тарихындагы истәлекле мизгелләрне барлап алыйм. Әйе, хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер татар халкының яшәешен ТНВ планета каналларынан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Татарстанның яршынлы яңа телевидениесен булдыру идеясын әле 90-нчы елның ахырында ук республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев күтәреп чыга. ТНВның 10 еллыгы уңаеннан ТНВ каналының оешуы, аны гамәлгә ашыру, каналның кыйбласы ничек булырга тиеш, ул нинди планнар белән эшләргә тиешлеге турында зур интервью биргән иде. Бу интервью ТНВ каналында эшләүче һәр кемнең эштәл китабы булырлык язма иде. 20 ел элек август азагында газеталарда басылган телевидение программаларына күз салыйк. Бәйрәм белән республикам 30 августта Яңа гасыр башлана дип язылган. Шунда ук Татарстан телерадиокомпаниясе председателе Яңа гасыр телевидениесенең җитәкчесе Илшат Әминов белән әңгәмә урнаштырылган. Беренче мәртәбә
30 августта техник яктан тәҗрибә рәвешендә ТНВ эшли башлый. Вот так просто и буднично рождаются новые каналы. Республикадагы бәйрәм тантаналарынан репортажларны ТРТ һәм ТНВ каналлары күрсәтәчәк дип басылган. Бу 2001 елның августы иде. Шуннан соң телевидение программасында башта ТРТ, аннан соң ТНВ программасы урнаштырылды. Шулай итеп без ноябрь айына кадәр эшләдек. Ноябрь айында карап торуга матур гына үтә күренмәле ТНВ логотип белән программа басыла башлады. Вакытлар узатырды. Уйыштыру эшләрен җиренә җиткереп башкардылар. Мәскәүдә массакүләм мәгълүмат чаралары агентлыгында ешлыклар алуга ирешелде. Аннан соң иң мөһиме бик тавыш чыгармыйча гына спутникны арендалау мәсьәләсе дә хәл ителә. Менә шул вакытта инде ТНВ җитәкчелеге яңа шартларда эшли алырлык иҗат төркемнәре туплый. Бөтен дөнья медиа киңлегендә үз урын алган ТНВ каналы 2002 елның 26 августында рәсми рәвештә эшли башлый. Шуннан да Татарстан яңа гасыр телерадио компаниясының барлыкка килүе республика һәм бөтен татар дөньясы өчен истәлекле вакыйга булды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, вакыт бик тиз уза бит. Менә 10 айдан Татарстан яңа гасыр каналының 20 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә дә үзебезнең телевидение каналлары турында горурланып сөйләргә насип булсын иде. Тел дигән дәрья бар, дәрья төбендә мәрҗән бар диләр безнең халыкта. Халкыбызның шушы мәрҗәнен, сәнгатен, мәдәниятен саклап, милләткә тугры хезмәт итәргә язсын. Исән сау булыгыз.